Үтте дә китте яшьлегем, үткәнен дә сизмәдем. Я үтмә дип, я китмә дип әйтергә дә өлгермәдем. Исәнмесез, хәерле кич, кадерле дускайларым, хөрмәтле подписчикларым. Бүген 24 январь, менә Германиядә сәгать инде безнең 3 тулды, 4 китте. Сездә кич инде хәзер, кич җитеп килә. Менә бүген шундый уйлар килеп керде әле, яшьлек үтеп китте дибез бит инде, менә картаябыз дибез. Ә йөрәктә яшьлек үтми шул. Менә яшьлектән һич тә чыгып булмый, яшьлек үтми. Менә шул темага әле бу җырга музыкальный инструментлар кушылмаган, бер нәрсә дә кушылмаган. Менә бик матур бер җырым бар, шуны сезгә җырлап күрсәтәм. Тиздән аңа музыканы эшләп җибәрәчәкләр. Аннан соң музыка белән тагын җырлап күрсәтербез, Алла боерса. Менә шушы яшьлек темасына ул барыбызга да, барыбызның да бер ул узган яшьлек шундый истәлекле хатирәләр, якты хатирәләре белән менә йөрәкләрдә, йөрәкләрдә, йөрәк түрендә калган ул. Йөрәктә саклана. Шуңа күрә берегез дә битараф калмас дип уйлыйм. Лайклар куярсыз, каналга язылыгыз, бик матур канал. Бик яхшы башланды. Подписчиклар күбрәк булса, тагын да күңеллерәк булыр. Барыгыз да керегез, кемнәр җыр ярата. Бөтен җырлар да шушында булачак һәм үземнең шәхси каналымда да барачак. Анда башка башкаручылар минем җырларымны җырлаган, башка башкаручылар да булачак. Ә бу каналда инде күбесенчә шушы сезнең белән үзебезнең арадагы элемтә, комментарийлар, шушы үзем җырлаган җырлар булачак. Рәхмәт. Менә бу җыр Йөрәкләр мәңгелек язларда дип атала. Ирек Габдрахманов көе һәм сүзләре. Менә мин сезгә җырлап күрсәтергә тырышам хәзер. Шушындый көйдә була инде ул. Менә моны бүген иртәгә нотага салып, инструментта уйнап җибәрергә тиешләр. Яшьлек бүләк иткән күлмәкләр һаман әле һаман тузмады. Күзләрдә саф сөю чаткысы, бездән дуслар яшьлек узмады. Узмады, узмады, узмады. Булмады йөгәнләп хисләрне, Уңмаган яшьлекнең төсләре. Былбыллар сайраша җаннарда, Йөрәкләр мәңгелек язларда. Булмады йөгәнләп хисләрне, Уңмаган яшьлекнең төсләре. Былбыллар сайраша җаннарда, Йөрәкләр мәңгелек язларда. Гомер уза диеп янмыйбыз, Тормыш юлларыннан атлыйбыз. Саф яшьлекнең кайнар хисләрен Йөрәкләрдә мәңге саклыйбыз. Саклыйбыз, саклыйбыз, саклыйбыз. Булмады йөгәнләп хисләрне, Уңмаган яшьлекнең төсләре. Былбыллар сайраша җаннарда, Йөрәкләр мәңгелек язларда. Салкын кышны җәйләр ясыйбыз, Елап түгел, җырлап яшибез. Хыял канатлары иңнәрдә, Якты яшеннәрдә яшьнибез. Яшибез, яшибез, яшибез. Булмады йөгәнләп хисләрне, Уңмаган яшьлекнең төсләре. Былбыллар сайраша җаннарда, Йөрәкләр мәңгелек язларда. Булмады йөгәнләп хисләрне, Уңмаган яшьлекнең төсләре. Былбыллар сайраша җаннарда, Йөрәкләр мәңгелек язларда. Йөрәкләр мәңгелек язларда. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт, дускайларым. Барыбызның да йөрәкләр, менә минем теләгем, барыбызның да йөрәкләребез язларда булсын, илләребез, җиһаныбыз тыныч булсын, исән-сау, сәламәт яшик, сәламәт булсак, илләребез, дөньяларыбыз тыныч булса, барсы да яхшы булыр. Амин, Аллакаем. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Тыңлагыз, кереп кушылыгыз, язылыгыз каналга. Үкенмәссез, безнең белән калыгыз. Рәхмәт. Ирек Габдрахманов.